Мектеп волейбол лигасында бары тик мектеп укучылары гына катнаша. Уйнарга теләк белдерүчеләр саны елдан-ел арта баруы да сөенечле. Ник дигәндә волейбол һәркем катнаша алырдай спорт төре. Алга таба бу спорт төрен югарырак дәрәҗәдә үстерү дә күздә тотыла. Бу ярышта барлыгы катнашалар безнең 10 команда. Бүген җегетләр уйный. Икенче атнада инде без планлаштырабыз кызлар ярыш, кызлар уйнаячак. Шушы ярышларда җиңгән команда инде безнең барачак республика зона ярышларына. Былтыр безнең спортчылар Ознакай шәһәрендә узган зона ярышларында катнашты. Лицей командасы чемпион калып, финалда беренче бишлеккә кергән иде. Районда волейбол бүгенде үсеше бик яхшы дип әйтергә була. Безнең менә җегетләребез былтыр чемпион калдылар. Кызларыбыз 3нче урында калдылар. Шуңа безнең районда волейбол төре белән шуларга бөтен усыбыз дип әйтелгән. Бүгенде безнең волейбол үсеште. Волейбол уйнарга бик яратам. Күптән шөгыльләнәм. Бүген килдек ярышка беренче урын артыннан мәктәп белән. Я приехал с деревни Большой Чекмак, занимаюсь волейболом уже целый год. После просмотра аниме начал заниматься. Сейчас получается потихоньку играть. Мектеп волейбол лигасы проекты белән кызыксынучы субъектларга хөкүмәт ярдәм дә күрсәтә. Спортчыларыбызга махсус формалар, туплар бүләк итеп бирелде. Мондый ярышлар яшьләрдә спортка мәхәббәт уятып, һәм аларны сәламәтләндереп кенә калмый, ватан пәрвәрлек тә тәрбияли. Чөнки алар үзләренең мәктәбе, сыйныфы, районы өчен көрәшәләр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.